потом проводим связь. Кандидаты мастера спорта. Как раз в день по 5000 человек. Слушай, а это вот сами сделали или что? Сами. Машину испортили. Испортили сами. Да, решаем вопрос сообща, и они нам помогают, когда нам надо, когда они обращаются. Мы можем помочь. У нас же Ревкат Нургалевич тоже занимается. Кто отвечает за эти развития, за очередь. Поэтому нет, Азакай первое место. Вот на комнату. На спорт. Это хорошо, молодцы ребята. Нет, такой стадион, это у нас спорт. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Сегодня не учитесь, да, или после школы? Как настроение? Они начали, а мы большие спонсоры КамАЗ-мастера, и тоже этот вопрос подняли. И для ребят, может быть, даже мы согласны, что уйти там от 8-й мили, от всего пусть будет КамАЗ-мастер. Команда. Это известный бренд по всему миру. Ну да. И, может быть, семьи участвовать в рамках одного движения. Екі депутат бізге алнағашы Президентімізге мындай программалар ішлеп тұрсын. Бұл несегалды программалар жекелеп. Бір төбекте де мындай программалар. Көргіміз парковкаларда артта. стоянка 119 орынға мына стоянка ішілімді. Асфальт. Я через час 3 часа сам наглечу, я ему все скажу. Назад мы по федеральной программе построили этот объект в этом новом микрорайоне. У нас такого объекта не было. Здесь вот он, и у нас здесь и Дом дружбы народов, наши диаспоры здесь тоже, они собираются. Здесь вот и мы проводим очень много мероприятий, здесь очень много кружков. Также здесь кинотеатр находится, патриотические фильмы здесь тоже мы показываем. So'nggi yillarda bek zo'r bizning endi yordamni tuyib yashaymiz. Biz endi eng birinchi o'zimizning hukumatimiz tomonidan ko'rsatilgan yordam bu turli programmalar bo'yicha mana bizning shu programmalarning birisi endi ul Magarif учрежденияларын ремонтлау программасы. Mana shu programma negizida bu yil endi bizning ish bolalar bog'chasi kirdi, ham bir maktabimiz kirdi. Bu yıl endi mana shu учрежденияларны, shu uyushmalarni ремонтлау uchun hukumatimizdan 42 million so'mlik bugungi kunda ақша bo'lib berildi. Shuning üstüne yangidan әле bizning 35 millionlik o'zi bizning nefteniklarimiz tarafından, Tatneft tarafından bütün sotsial obyektlarga da remontlау uchun manda endi Magarif idarasiga, Magarif учрежденияларына түгел, manda boshqa учреждениялар uchun da shu 30 millionga yaqin ақша bo'lib berildi. Mana bek ko'ngilli bugun endi biz 5-chi bolalar bog'chasi, mana әтиәниләр белән посещение ясадык, карадык, ремонтлар ничек булганын карадык. Шу хәтле күңел сөенә, менә күптән көткән безнең ремонтыбыз. Бу балалар бакчасы инде өчен безнең хөкүмәтебездән 10 миллионда 700 мең сум акча булып берилде. Һәм яңадан 10 миллионда 300 мең сум акча булып берилде. Һәм нефтяниклар тарафыннан инде үзебезнең нефтчеләребез тарафыннан 4 миллионда 700 мең сум акча. Менә барысы 15 меңлек, 15 миллионлык бүгенге көндә шушындый балалар бакчасын төзекләндерү өчен инде акча булып берилде. Күрәсезме, бүген шул хәтле матур итеп безнең инде бинабыз ремонтландырылды, дәрҗәләр алыштырылды, фасадлар алыштырылды, ички якта шул хәтле матур. Бүгенге көндә килгән балаларның йөзенә шатлыкларын күрсәгез, менә шул хәтле сөенечне, менә шушылар өчен генә дә инде эшләрлек. Чыннан да аның өстенә әле менә үзебезнең марсызлары җирле бюджеттан күрәсезме, менә бүген генә без битердек шушындай асфальт түшәлде. Ул шундай ук безнең инде менә балалар бакчасына балаларга үзебезнең җитәкчебезнең улы бер бүләге дип әйтәсем килә инде. Менә шушындай программа негезендә бүгенге көндә без һәр балалар бакчасында һәм башка учрежденияларда эшне алып барабыз. Больницада күпме эш бара бүгенге көндә күрәсезме, поликлиниканы ремонтладык. Бу ел инде без яңа бер программа негезендә башлап җибәрдек. Үзебезнең стационар өлешен, ягъни авырулар ята торган өлешне, ул инде 2 еллык программа безнең инде менә бу ел шактый өлешендә алып барабыз. Һәм 2нче елга бу эшне без инде дәвам итәчәкбез. Бик күп кенә клубларда яңадан бу эш бара, менә мәдәният өлкәсендә дә. Аннан инде безнең әле әйтеп киттем, менә сәламәтлек сакландыру салыны буенча, сәламәтлек учреждениялары буенча безнең ФАП төзүлү бара бүгенге көндә. Мәдәният учреждениесе буенча яңа бер клуб төзелеп бара менә Яңа юл поселогында. Булар барысы да әлбәттә менә шу хөкүмәтебезнең аерым программаларына кирип эшләнә торган эшләр. Күрәсез, шәһәребез шул хәтле матурая, чәчкә ата менә шушы матурлыкны күреп,
Şuшы матурлыкка хозурланып, менә шөкренә кылып миңа әйтәсем килә инде. Шушы эшләгән эшләрне саклап, яшәргә генә кирәк. Шатланып яшәргә кирәк.